Өйләнүче кеше эз дип беләм инде мин хәзерге көндә менә Мәрҗәнинең мирасын. Мәрҗәнинең хезмәтләрен тәрҗемә итсеннәр иде һәм күбрәк тираж белән чыгарсыннар. Шулай ук аның Мустафадел Әхвар фи Әхвали Казан ва Болгар исемле 2 томлык әсәре дә ул тулысынча тәрҗемә ителмәгән, аны тулырак иттереп тәрҗемә итеп чыгарсыннар иде. Шихабетдин Мәрҗәнинең үзенең бер кызыклы шөгыле булган. Ул куркыныч маскалар киеп кешеләр куркытып йөргән. Ләкин ул берсендә ялгыш кына бер әбине куркыта һәм ул әби кер җуа торган такта белән аның башына китереп суга. Соңыннан ул хәл турында бик кызыклы итеп искә ала. Компьютер уены герой дип ясасаң, әлбәттә булыр иде, чөнки ул бик гыйлемле. Аны сихерче кебек ясап була. Татар жанлы кеше буларак, инде ул чыннан да шушы тел бетүгә инде ул моңа түзеп тора алмаган булыр иде. Көрәшер иде дип уйлыйм инде мин, һәм безнең инде телебезнең данын инде ул яклап кала алган булыр. Чөнки инде ул бик бик шәхес, аның сүзе, аның әйткән фикерләре тыңламыйча мөмкин булмас иде.